Assalamu alaikum muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi G'asr kanalында авыл андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шиксез шатбыз. Быел чыннан да бер айга иртәләде ахыры бу яз. Мартның 10-нарында ук ташу кузгалганы булмагандыр да. Кар аз булганлыктан халык су басулары булыр, ташу агар дип көтмәгәндер дә. Көннәрнең чагыштырмача жылы торуы, яуган яңгырлары булган карны тизеретте. Нәтиҗәдә басу сулары да кисәк кенә килеп төшкән. Шуңа да авыл кешесе тиз генә көрәген алып, канаулар йөрергә мәҗбүр булды. Иң мөһиме хәүеф-хәтерләре булмасын. Бу көннәрдә Буа районының Кият авылы күпереннән тракторның суга төшүе турында интернет шелтәрендә видео таралды. Әйтүләренчә, тракторны агып килгән боз читкә этеп төшергән. Язгы ташуга карап сокланырга яратабыз. Әмма шул ук вакытта саклык чараларын күрергә, исәнлегебезне кайгыртырга да онытмасак иде җәмәгать. Бүгенге чыгарылышта аграрийлар язгы кыр эшләренә кереште. Быел уҗымнарны тукландыруны ашыктырырга дип белгечләр. Уңышы күп була, сатар урыны гына булсын. Айдар Зайнуллин теплицасында бер атнадан кыяр җыя башлаячаклар. Яз җитте, сөт бәяләре очсызланырмы? Мөслим районыннан безнең репортаж. Иске ферма урынында яңалары калкып чыккан. Мәтәскә фермерлары ни өчен бер урынга туплана? Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Язның иртәләве аграрийларның да күңелен кузгата күрәсең. Быел уҗымнарны тукландыруга беренчеләрдән булып Актаныш районының Нурбаян хуҗалыгы кереште. Алар 305 гектар көзге бодай кырында эш башкарган. Кышның җылы килүе сәбәпле үсемлекләрдә шикәр күләме кими. Февраль ахырына ул 17гә калган иде ди белгечләр. Ул гадәти елларны март ахыры, апрель башында гына шул дәрәҗәгә төшә иде. Шуңа да быел көзге культураларны соңга калмый тукландыру зарур. Бүген иртәгә бу эшкә азнакай игенчеләр дә керешәчәк. Авылда эш урыны, хезмәт хакы һәм торак төзү иң борчыган мәсьәләдер мөгаен. Быелдан авыл җирендә йорт салам диючеләргә 3% кредитлар бирү программасы гамәлдә. Кредит 25 елга тәгаенләнгән. Шунысы куанычлы, Россия төбәкләре арасында бу кредитларны беренчеләрдән булып Татарстанлылар ала башлады. Актаныш, Тәтеш, Каматамагы һәм Лаеш районнарында 14 миллион 600 мең сумлык 7 ташламалы ипотека кредиты бирелгән инде. Аның максималь күләме 3 миллион сум. Шулай ук шәһәрдән авыл җиренә күчеп кайтучылар да әлеге программадан файдаланырга мөмкин. Хәзер исә авыл кешесен эш белән тәэмин итүнең юнәлешләрен барлау мөһим. Үз мәшгульлек белән дә гаиләсен эшләтүчеләр бар. Әлеге максаттан районнарда авыл халкының активлыгын арттыру максаты белән зона киңәшмәләре башланды. Аның беренчесен Чүпрәледә үткәрделәр. Киңәшмәдә күтәрелгән төп сорауларның берсе авылда халык санын арттыру. Торак булдырудан калаш мәкәрләргә үз эшләрен башларга һәм үстерергә ярдәм итү мөһим. Роэль Камараев 25 баш эретерлек асрый. Ферма төзелешен үз кеше белән башлаган, соңрак исә грант алган. Эшмәкәр сөт сату белән генә шикләнеп калмый. Бүген кибет киштәләрендә ул җитештергән катык, каймак һәм башка сөт продукцияларын чыратырга мөмкин. Не бояться, решительно быть. Урыкмаска кирәк, чөнки бу авыл җире өчен кызыклы, табышлы эш. Миңа шәхсән фермер буларак бу эш белән шөгыльләнергә ошый. Моңа кадәр Казанда заводта инженер булып эшләгән идем. Соңрак авылга кайтырга булдым. Шәһәрдә һәм шәһәр яна авылларында кеше саны көннән-көн арта. Андый җирлекләрдә төзелеш эшләренә дә игътибар зур әлбәттә. Башка авылларда да йортлар төзү, яшәргә кайтучы кешеләрне торак белән тәэмин итү мөһим проблемалардан санала. Аны хәл итү өчен Рөстәм Миннеханов җитәкчелегендә авылда торак төзелеше программасы буенча тәкъдим әзерләнә. Ул программада мөмкин булган лимитлар алар әле хайран тыйнак. Бәлки Рөстәм Миннехановның мөрәҗәгате белән ул лимитларны арттыру мөмкинлеге булыр. Программа үзе кызыклы программа, чөнки 80%-ка кадәр ул программада каралган сумманы торак төзү өчен федераль бюджет бирә, 20%-ын бирергә тиеш эш бирүче яисә башкарма комитетындагы бюджет хезмәткәре булса инде. Бу программа кулашлырак булса, аның анда билгеләнгән суммалар республика бу программадан киңрәк файдалана алыр иде. Марат Ахметов авыл хуҗалыгы үсеше өчен иң беренче чиратта кеше кирәк. Бу юнәлештә программаларда шактый эшләп килә. Һәр районга аларны актив куллана башлау мөһимлеген искәртте. Бүген авыл кибетендә бөтенләй бар, сөте дә бар, ипие дә бар, каймагы да бар, ите дә бар. Күпме кирәк үзенә кирип сатып алырга. Кемне берәр сыер тоткан кешегә аңа барыбер бер сыерга аңа кармасын да әзерләргә кирәк, аны артыннан карарга кирәк, вакыт та кирәк. Авыл халкы бит инде барыбер ул сыерны элекке үзе өчен тота иде. Бу продукцияны үзенә туганнарына алыр өчен бүген һәр кеше любой кибеткә, төрле кибеткә бара да үзенә кирәген сатып ала.
Без хәзер күбрәк гаилә фермалары төзүгә, терлек асрауга игътибар бирәбез, ди аграр министр. Мал асрауны үз-үзеңне продукция белән тәэмин итү буларак кына түгел, акча эшләү, үз эшеңне ачу мөмкинлеге буларак та файдаланырга өйрәнү зарур. Хөкүмәт ярдәмнәре бирелә башлагач, яшел чәчелеккә тартылучы эшмәкәрләр саны артты. Кемдер аларны ачык һавада иксә, теплица корып кыяр, помидор үстерүчеләр дә байтак. Теплица тотсаң, кыярларны хәзердән үк сатуга чыгару отышлы. Яршаулыдан Сарманга барганда, Олы юл янәшәсендә төзелгән теплицага күпләр игътибар иткәндер. Аны оештыручы Айдар Зайнуллинны гел яңалыкка омтылучан яшь фермер диләр. Без килгәндә дә ул күрше төбәккә киткән иде. Үзе белән очраша алмасак та, теплицасын, андагы эшчәнлекне күреп чыктык. Һәр бер орлыкны башта төртеп чыгасың, аннары кире. Алар күпмедер үскәч эш яфрак чыгаргач силеккә күчерәбез. Ул силектән яңадан җиргә күчерәсе, ул җиргә күчергәч яңадан баусызып бәйлисе, аны бик күп эше. Ошарга гына рәхәт. Халидә апа шушы теплицаны оештыручы Айдар Зайнуллинның әнисе. Гомумән әтисе дә киңәшләре белән ярдәм итеп тора икән. Халидә апа әле монда эш җитәрлек ди. 30 сотый майданда утыртылган кыяр уңышын тагын бер атнадан җыя башларга исәпләре. Лютый сортлы кыяр үсентеләрен 8 гыйнварда утырткан булганнар. Уңышы күп буланың, алучы кеше генә кирәк. Сабан туйлар үтә, июль үтә. Августта сату моннан кимей, чөнки кешенең үзенеке өлгерә. Июльдә ларикта гына сатыла. Бары тик шунда. Эш башланганчы сату урыннарын барлау замана таләбе. Шуңа да Айдар гел эзләнүдә. Менә бүген дә аны биредә күреп булмады. Сарман халкына основном магазиннарга чыгаралар, халык бик теләп алаларның сортлары һәр вакыт свежий, яшел була. Именно менә шу яшел чәчүре язлык чорында инде кирәк вакытта магазиннарга чыгаралар. Шул вакытта Шаллы шәһәребезнең якын бит инде, Шаллы шәһәре базарына да чыгаралар. Биредә бүген 8 кеше хезмәт куя. Аларны ел әйләнәсе эш белән тәкъмин итү өчен узган ел 10 гектар мәйданда алма һәм груш үсентеләре утыртканнар. Һәр кайсын шелтәр белән уратып, төрле курткычлардан саклыйлар. Быел аларны сугару җайланмасы сафка басачак. Шулай да яшелчә үстерүдә агроном белгечләре җитешми. Төп авырлык та шунда диләр. Ул аны үзе бик нык сорый инде. Түләпләр укыттырырым бер кеше шунда кайтып эшлисе булса дигел ди, 5 елында инде. Шушы Павлодар факультеты бетерергә ди инде. Кытлыграк инде, ул үзе интернетка керә, аларның үзләренең тагын группалары бар. Основном битендә безнең күрше республика Башкортстанның туймазыларны шөгыльләнәләр. Уланда опыт набирәйтергә бара. Алар монда киләр, юлашалар, нитәләр, эшләр тырышалар инде. Теплица хуҗалыгында төрле авыруларны кисәтүдә төп бурыч. Шуңа да ноябрь-декабрь айларында аның өстен ачарга туры килә. Бу бит инде теплица монда бик әйбәт условиялар для расчетсак для размножения вредителей, болезней. Микробларга нигә суытып, моны оздоровить итеп алырга кирәк. Ул шуңа көн сайын, ел сайын унар машина җирендә алыштыра, турыфта кертә, урман балчыгы дип бездә шулай да әйттеләр. Теплицада помидор да үстерәләр, әлегә аның үсентеләрен утыртырга туфракның җылынганын көтәргә кирәк. Ә менә кыяр соңара калган күрәсең, аны кыйммәтрәк вакытта үстереп сатуы тышлы. Узган ел яшелчә үсентеләрен күпләп үстергән булганнар, тик анысына сорау булмаган диярлек. Расадылар, сатмыйбыз быел былтыр, әрәм былтыр расадылар. Ясаган ек сатарга. Килеп алучы булмады, без үзебез базарга чыкмадык. Өсті ябылы 2 гектар теплица кечкенә түгел. Дөрес моны төзүдә Айдар Зайнуллин былтыр грант тотып, хөкүмәт ярдәмендә кулланган. 2000 елына 5 тонна яшелчә үстерү программасы каралган инде. Ул хөкүмәттән миллион 500 сум күләмдә ярдәм алды һәм үзенең 10% белән кереп инде шушы проектны әйбәт кенә эшләп килә. Үз эшен башлаучылар үз гаиләләрен генә тәкъмин итеп калмый, берничә кешене эшле дә итә. Ә иң мөһиме башка өметле яшьләр өчен үрнәк алар. Быел районда хөкүмәт ярдәмен алырга теләгән 7 кешенең икесе яшелчәлек белән шөгыльләнмәкче. Аларның чагыштырмача яшь булуы да киләчәккә аз булса да өмет уята. Авылда мал санының кимүен сөт җыючылар да раслый. Әле ярый, авыл сайын берничә булса да 5-10 сыер асраучы бар. Нәкъ менә шундыйлар хисабына артык сизелми торгандыр бәлки сыер санының кимүе. Әмма сатып алу бәяләре яз җиткән сайын түбән тәгәри башласа, әлеге күңелсез кимү күренеше дәвам итәргә дә мөмкин. Авыл хуҗалыгы кооперативлары оешып, сөтне шулар аша тапшырганда бәяләр шактый тотырыклы булырга тиеш.
Узган тапшыруда Аснакай районының Бәрәкәт кооперативына сөт тапшыручыларның зорланмауы хакында язма күрсәткән идек. Мөслим районында да шул ук кооперативка тапшыралар сөтне. Әмма бәясе 23 сум түгел, 19 сум гына. Әле бәя тагында төшмәс дип гарантия бирми Файызы кооперативы җитәкчелеге. Сәбәбе алар җитештерә торган сыер майының ышсызлануы. Ә менә авылда сыер асрап тормыш итүчеләр яз көне бәяләрне төшермәсеннәр иде дигән фикердә. Киләсе язмада сөт бәяләренең ничек һәм нәрсә хисабына формалашуын ачыклап карарбыз. 5 сыерыбыз бар, 5-нчесе бозауларга тораган әле, 4-се бозаулады инде. Әле пока бозаулар имгәндә бик сөт чыгарып булмый. 30 литр тирәсе чыгарып барабыз. Көн сайын түгел, көн аралаш. Диләрә Миңнемөхәмәтова әле күптән түгел генә күпләп сөт тапшыра башлаган. Аңарчы сыерлар буаз иде, бозаулагач аларга эшердек ди. Шуңа да төгәл бәяне әйтеп бирә алмады. Шул ук Тамьян авылыннан Илгиз Мөбәрәкшиндә 4 сыер асрый, икесенең сөтен җыючыга тапшыра. 19-дан. Ничә сум? 19-дан. Сөт җыючы Ринат Фәхретдинов бу эш белән 2004 елдан бирле шөгыльләнә. Баштарак Мөслим май заводына илтсә, хәзер җыелган сөтне Файза кооперативына тапшыра. Литр сайын 2-3 сум алып калганым юк ди Ринат. Андый законы юк, шул 19-дан алабыз, 19-дан итәбез. Расчет ясый. Сиңа бер тиен дә калмый булып чыга, что ли? Или сиңа кооператив түлим? Чыга инде шунда дирек. Ринатның барлык сырны шишәсе килмәде күрәсен. Хәзер аның кебек сөт җыючылар Файза кооперативына эшкә алынган булып чыкты. Чөнки җыела торган сөт күләме кимегәч, шәхси эшмәкәр булып яшәү авырлашкан аларга. Элек бер авылдан без где-то 800 кило бер тонна сөт җыеп кайта торган идек көн сайын. Ә бүгенге көндә где-то 100-150 литр. Халыкта сөт бетте, мал да бетте. 100-150 литр сөт җыябыз. Аны инде теге халык сөт сыер асрагачның бары теге җыюдан туктатып булмый. Безнең затратлар инде шулай ук машиналар йөри, шулай ук водительләр, хәзер сөткә инде лабораторный исследованиеләр, ниләр дә бөтенесе дә нык тикшерелә инде, антибиотигы, термоустойчивость, бөтен параметрлар инде. Югары Табын авылында яшәүче Фәхим Фәхретдинов 10 сыер асрый, гаилә тормышын шул кәсеп белән алып баралар. Мондагы эш үзенә генә түгел, хатыны һәм баласына да җитә. Пшәнне үзебез чабабыз. Менә пожирләрне алдык үзебезнең. Шуңа эшкәртеп пшән чәчтек. Пшәнне чабып үзебез җыеп алабыз. Зернаны инде сатып алабыз. Зерна төрле бәядә 10 сумда була. Кимрәк тә булгалый. Сөт бәяләре канәгатьләнерлек түгел дигән фикердә Фәхим, чөнки чыгымнарны бармак бөкләп санап күрсәтә. Иңдә эшкәртер идең, алып барып сатарга шәһәр ерак. Шуңа да эшкәртүчеләр куйган бәягә разый булып, тешеңне кысып эшләргә кала ди ул. Сөттің бәясы бик төшә, җәйгә төшеп бетә бәя. 15 сумга да кала, 14 сумда булгалый. Хәзер 19 сумнан. Җәйгә бәяне төшермәсеннәр. Сиңчә сөт 19 сумга булга тиеш түгел. Юк. Авыл хуҗалыгының чиста продукциясе судан да үстерәк. Дөрес, бүгенге сөтне сатып алу бәясе канәгатьләндерми дигәнеңне ишетүче дә юк. Авыл җирлеге башлыгы Рөстәм әфәнде башка җыючыларга тапшырырга мөмкин. Мәҗбүриләү юк дигән фикердә ул. Бу бит инде мәҗбүри түгел, бу сөтне именно менә Файзга тапшыру. Бар шундый кешеләр, мәсәлән, сөт өсте ясап, эремчек ясап сатучы кешеләр бар. Аннан соң безнең инде менә тогышта фермер бар, мәсәлән, ул Шаллага тапшыра сөтен, аны сөтен кило китеп, Шаллада саталар. Аларның бәяләре нык югары инде. Теләге булган кеше анда тапшырырга була. Мөмкинлекләр бар. Хәзер сыерларның күбесе бозаулый, сөтнең арта торган чоры. Бүген авыл җирлегеннән 400 литр сөт җыелса, җәйгә таба 1 тоннага җитәчәк икән. Әгәр шул 19 сумнан да төшмәсә, түзәргә була ди Рөстәм Кыяметдинов. Бар иде аның 20 сум вакытларда, 21 вакытларда, безнең бит инде узган ел сөт бәяләре төште. Шуннан соң күтәрелде дип саныйм мин, 19 сум. Иң мөһиме 19 сум реаль акча, әгәр дә ел дәвамында шушы бәя торса. Файза кооперативы көндәлек 58 тонна сөт җыя. Шуның 20 тоннасын үзләрендә эшкәртәләр, ә калганы Перим Актаныш сөт комбинатларына сатыла. Әгәр бер нинди чыгымнар булмаса, без сөтнең һәр литрына 25 сумда 80 тиен түли алыр идек ди Фаид Шаймурзин. Средний сөтнең ала торган бәясе чыга 25 сум 80 тиеннәргә. И плюс инде затратлар. 2019 елның рентабельности 2% чыкты безгә. Безгә инде мондый ук хотя бы 3-5-7% чыккан чакларда бар.
Быйыл менә 2%-тан чыкты, 19 ел. Расходлар елдан-ел арта, затратлар арта, сөт тими. Монда җитештерүчегә генә түгел, эшкәртүчегә дә җиңел түгел икән. Эшкәртелгән продукциягә бәяләр төшә. Фаил Шаймурзин соңгы вакытта сыер маеның бәяләре якынча 12-15%-ка ышсызланды ди. Ә кибетләрдә ул никтер арзанаймый. Файза кооперативы яңа сыр җитештерү цехы төзергә керешкән. Шимал кимәсе дә төзелешләр тукталмый анысы. Хәзер инде чагыштырып карый. Шул ук Тойгилдә авылында Руслан Калимуллин 37 сыердан савылган сөтне үзе эшкәртеп сата. Иремчек, катык, каймак, кортлары район үзәгендәге кибетләрдә сатыла. Булай эшләгәндә сөтнең литры күпмегә чыга икән соң? 40 сумгача. Эшкәртеп сату һәркемнең кулыннан килми, шул мөмкинлеге дә юк. Бүгенге бәяләр тагын да түбән тәгәрәмәсен дип телисе генә кала. Ә Русланның эшләү усулы хакында киләсе тапшыруда тәфсилләп аңлатырбыз. Агростартап программасында катнашкан Татарстан фермерлары акрынлап эшләрен җайга сала башлады. Иң җитезләре инде көздән үк фермаларын төзеп, малларын яңа торакларга күчереп өлгергән. Теләче районыннан 6 фермер узган ел шушы программада катнашкан булган. 6сы да ярдәм акчаларының файдасын күрә. Бу атнада хәбәрчеләребез аларның эшчәнлеге, киләчәккә уй-фикерләре белән танышып кайтты. Улы Мәтәскә авылында хәзер ферма үзәге эшләп килә, ягъни авыл эшмәкәрләренең фермалары, складлары хәзер бер урында. Элеккеге колхоз фермалары урынына җыелган. Андагы 6 ферманың икесе Илнур Фатиховныкы. Монда бер нәрсә дә юк я, август айында тип-тигез җире, шул яңа җиргә казык кагып эшли башладык. Шуннан башланып киткән эшләр менә шундый дәрәҗәгә барып җитте инде. Элек Фатиховлар гаиләсе шәхси хуҗалык буларак теркәлеп, малларны ишек алдында асраган. Узган ел исә ферма булдырганнар. Үзләренең акчаларына башлаган эшне дәвам итәргә Агростартап программасы буенча алынган грант булышкан. Эш булмаганлыктан инде бездә колхозлар бетте. Эш булмагач ничисен? Икебез дә эшсез. Шунлыктан килеп чыкты инде. Нәрсә булса эшләргә кирәк бит инде. Эш сыердан башлаган идек. Шуны арттыра. Менә 13-кә җитте бүгенге көндә. Дальнейшем 24 байнылла бирсә. Әлегә Фатиховлар әниләрендә торалар, үзләренең яңа йортлары төзелеп кенә килә. Өйнең эшен эшләп бетерәсе бар ди эшмәкәр. Төзелешкә вакыт җитеп тә бетми, җыелган акча малларга торак торгызуга китеп бара. Өй кырыенда булган абзарлар уңайлы булса да, маллар арткан саен кысан була башлаган. Мәсәлән, быел гына хуҗалыкта 3 бозау туган, әле тагын 8 сыер бозауларга тора. Яңа фермада исә барысына да урын җитә. Сыеннар, сыен куелган, су килгән, вакуумнар таштырылган инде. Bütün нәрсә кул эше, кул хезмәте әзрәк кирәк инде монда. Хәзер фермада көненә 200 литр сөт савыла. Шул сөтен казан. Базарда. Әйе, базарда. Үзебезнең клиентлар бар инде, шуны эшкәртеп, бүгенге көндә 1 литры 46 сумга чыга. Авылларда эш урыннары санаулы гына. Халык үзе дә эшлим дип тора. Бигрәк тә район һәм республика җитәкчелеге ярдәм итсә. Мәсәлән, Теләче районында гына 65 фермер теркәлгән. 5 сыер асраучы шәхси хуҗалыклар да шактый. 50 генә хуҗалыгы булган авылларда да көтүгә 80гә якын мөгезле эретерлек чыга. Районда урта һәм кече эшмәкәрлеккә аерым игътибар бирәбез. Бездә зур промышленность предприятиеләре юк. Бүгенге көндә җитештерелгән продукциянең 45% аларга туры килә. Һәм инде без аны алдагы шушы 1-2 ел эчендә 50%-ка җитештерәбез дип уйлыйбыз. Түбән Саурыш авылында тормыш итүче Фиргат Замалетдинов кичкедән үк атлар янында булган. Үскәч тә ат асрап карарга уйлаган. Бүген ул Теләче агрохуҗалыгында баш мал табибы булып эшли. Тормыш иптәше Люция ханым өйдәге малларны карарга ярдәм итә. Өйләребездә малларыбыз күп, 6 баш сыер малыбыз бар, 10 баш үгезебез бар. Кышкыртлар асрыйбыз. Яңадан ат белән кызыксынып киттек тә. Яңадан шушы начинающий фермер программасына кирип, 40 баш атка грант тотып, 1,361,500 грант тоттык. Грант акчаларының бер өлеше яңа ферма һәм утар төзелешенә тотылган, икенче өлеше исә атлар сатып алуга. План буенча хуҗалыкта 40 ит токымлы ат булдыру бурычы куела. Прибыль пока югары, 4 елдан, 4 елдан прибыль була башлады дип торам булса инде. Пока шуңа күрә ирәге малларны да бетергә тырышмыйбыз.
Халык әкренләп ат үрчетүгә кайта башлады, ди Фиргаз Замалетдинов. Авыл кунаклары балалар хуҗалыкка атлар карарга еш килә икән. Кышны маллар утарда үткәргәннәр. Узган ел көз буаз бияләр һәм яңа туган колоннар өчен иркен фермада төзелгән. Вакытлыча менә семинарларны монда салып тордык инде, ага таба ашлыгы склады булгач инде анда урнаштырабыз. Язга җитәрлек күләмдә солы, арпа семинарлар бар шәшергә. Үз эшен яраткан кеше аннан бер кайчанда армый. 16 баш эре мөгезле терлек янына 40 баш ат өстәлсә дә бер авырлыгы юк, ди Фиргат Замалетдинов. Ул аңа төп эш итеп карамый, күңелне шатландыра торган шөгыль буларак кына күрә. Бәлки Замалетдиновлар кебек гаиләләр күбрәк булса, кечкенә авылларның да киләчәге булыр иде. Быел қор аз булды дисәк тә, шаңғы шуарлык күләмдә генә яуды. Ни дисәң дә, авылларда шаңғы шуыны да онытып бетермиләр әле. Арча районы Мөрәле авылында мәхәлләләр арасында шаңғы ярышлар үткәрелде. Шуның белән шаңғы спортын үз итүчеләр киләсе кышка тикле шаңгыларын салып куячак. Мөрәле авылының бу мәйданында җәен сабан туе үтсә, кышын шаңғы ярышына җыелалар. 5 ел элек аны авыл халкы район мөхтәсибәте белән бергә башлап җибәргән. 5 ел ярышабыз, ярыштырабыз. Без моны авылның шушы үзебезнең мәхәллә ярышын әйтеп башлаган идек. Хәзер Аллаһ шөкер, район ярышы формасын алды, мөхтәсибәт ярышы. Инде башка авыллардан, башка районнардан да киләләр. Бу нәрсәне исти. Бу моның дәрәҗәсе күтәрелүне күрсәтә торган мисал инде. Беренчедән рухи яктан булса, икенче яктан инде ул үзенең физик яктан да нәкъ шулай ул кеше шунда кешен арттыра, әйме һәм дә инде ул безне берләштерүче бер фактор булып торадыр иншалла рахман. Авыл халкының ел әйләнәсе хезмәттән бушаганы юк. Шуңа да махсус шаңғы ярышына дип әзерләнергә вакыты да калмый. Әмма монда төп максат беренчелеккә чыгу түгел, ә катнашу. Иң мөһиме хәрәкәттә бәрәкәт икәнен истән чыгармаска кирәк. Тибилектән баскан булсаң авыр түгел инде ул. Менә быел ярышмадым, аягым авыртып китте дә инде. Менә шуңа хәзер итеп торам инде. Чыккан булсам бар, уртада киләдерим әле дип. Җирәк җанып тора инде. Әлеге мәйданны бәйрәм, бәйгеләр үткәрерлек хәлгә китерүче чыгышы белән Мөрәледән булган Шамил Хаҗиев мондый эшне мәшәкатькә санамый. Авылдашлар булышып, куәтләп тора. Аларны шушы мәйданга җыеп күңелләрен күрү үзе бер бәхет ди ул. Ул миңа рухи байлык бирә. Мин үзем элеке әйткәнем бар ичендә көрәшче булгач, шаңгыда да бик каты йөрдек, яшьват районнарда катнаштык. Шуңа күрә мин аннан икесеннән дә адреналин алам. Бик үземә көч җыеп, шулай итеп яшим, Аллаһка шөкер. Ярышта катнашучылар өчен яшь чикләве юк. Кемдер җан фәрман мөмкинлеген барласа, кемдер аларга көч биреп тора. Монда үзенә күрә бер образ бар. Чөнки киноларында күрәдер инде, җигереп чыгалар диңгездән, анда шаңгы белән дә җигерәләр, төрлесе буладыр. Мин шул образны күз алдына китердем дә, биюне 75 елга бит инде. Кеше ничек тә булса үзенең рухын күрсәтергә тиеш. Минем бирәктә инде артист буларак кеше каршында бик аттестация килә, шул лекеннән килгән гадәт инде. 66 яшын тутырган Илфат абый Әскәров спортның нинди төрө белән генә шөгыльләнми. Колга башына менәргә әзерләнү өчен ишек алдында багана да утыртып куйган. Ә чаңгыны кар биткәнче салган юк ди. Бер тукымчы шөгыльләнәм мин һәр көнне. Миңа җәйдә кышта юк, бер сабан туй бетә, мин икенчесенә әзерләнә башлый уже. Быелгы чаңгы сезоны тәмам. Оештыручылар да, катнашучылар да киләсе елларда да шушында күрешергә насыйп булсын дип таралышты. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын рус телендә Гүзәл Хөсәйнова алып барачак. Ә без сезнең белән 27 март кичендә очрашырбыз. Исән-имин булыгыз.